Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillah. Ramazan ayına yakınlaşabız. Ramazan ayı aldından soңғы to'xtalışыбыз ул да булса Шағбан ayının 15-ші кичәсе. 15-ші кичәсендәге булган мүбәрәк булган кичә Бәраат кичәсе. Elhamdülillah. Шушы вакытка якынлаштык. Шушы кичәдә гамәл гыйбадат белән үзебезнең тормышыбызны байытырга бер мөмкинлек бар. Бу кичә турында Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримнең Духан сүрәсендә безгә аңлата. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Хаммим вал китабил мубин. Инна анзалнаху фи лайлатин мубаракатин инна кунна мунзирин. Фиха юфрaqu kullu amrin hakim. Садақаллаһул азим. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы аятлар белән Коръәни Кәримнең инде асқы кат күкләргә иңүе турында безгә белдерә. Без беләбез. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримне Расул Акрам саллаллаһу алейхи ва саллямгә Кадр кичәсендә иңдерә башлауы турында хәбәр бар. Бу турыда Аллаһ Субханаһу ва Тааля Кадр кичәсенең сүрәсен дә иңдергән. Әмма дә ләкин Расул Акрам саллаллаһу алейхи ва саллямгә иңер алдыннан нәкъ менә Шәгъбан айының уртасы, нәкъ менә Бәраат кичәсе. Һәм бу кичәдә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, әнә ел дәвамындагы адам баласының ризыгы, тормышы, халаты билгеләнеп куела. Нәкъ менә шушы вакытта күкләрдә булган бер агачта адам баласының тормышы билгеләнә. Киләсе елны тормышы хәерле рәвештә булырга тиеш булса, ризыгы мул, дәрәҗәсе хәерле, инде хәерле тормыш алып барырга тиешле булса, бер яфракта шушы әйбер язылып куела дип әйтелә. Ләкин адам баласының бу дөньядан китәргә тиеш булса, ул вакытта инде шушы яфрак бу агачтан килеп төшә дип әйтелә. Һәм инде аны Дакаикул Ахбар китапларында укганда без сезнең белән беләбез, шушы яфрак адам баласының бу дөньядан китер алдыннан 40 көн алдан Газраил алейһиссаламның итәгенә төшә. Һәм шушы вакытта адам баласының ел дәвамындагы тормышы билгеләнеп куела. Бу вакытта без сезнең белән әлбәттә мөмин мөселманнар, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән бәндәләр һичшиксез гамәл гыйбадәттә һәм дугада булырга тырышабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның үрнәген тотып, шулай ук шушы кичәләрне уяу булып, Раббыбызга мөнәҗәт ва дугада булабыз. Шулай ук Расул Акрам алейһиссалату вассаламның сүзләрен Ибн Габбас радиллаһу анһудан китергән рәвештә дә кабул итә алабыз. Нинди сүзләр соң ул? Шушы кичәне 3 ясин һәм 3 дуга белән каршы алабыз. 3 ясин укып, 3 ясин шәрифтән соң шулай ук мүбәрәк булган дугалар кылып куябыз. Киләсе елдагы тормышларыбызның хәерле булуын сорап, киләсе елдагы ризыкларыбыз хәерле булуын сорап, һәм инде әлбәттә Аллаһ Субханаһу ва Тааля кулында булуыбызны сорап. Ниндидер начарлыкта булсак, ниндидер азгынлыкта булсак, Раббыбыз безнең халәтебезне үзгәртеп, безнең гынаһ кимчелекләребезне гафу итеп, тормышыбызны хәерле юлга юнәлтсен дип сорыйбыз. Әлбәттә, бу сүзләрне без сезнең белән даими рәвештә әйтәбез. Фатиха сүрәсендә Раббыбызга мөрәҗәгать итеп, "Иһдинас сиратул мустaqim", "Я Раббым, хидаят белән сиратул мустaqimгә, туры юлга бастыр" дип сорыйбыз. Ләкин бу кичәдә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, "Мин әйләндерәм" ди. Кемнеңдер начар халәте булса, аны яхшы халәткә әйләндерәм. Кемнеңдер ризык истәүчеләр булса, кемнеңдер хәерле тормыш сораучылар булса, аларның тормышларын хәерле рәвешкә әйләндерәм ди. Шуңа күрә әлбәттә без дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтенә ияреп, шушы вакытта бу гамәлләрне үтәргә тырышабыз. Шулай ук әлбәттә ахшам намазыннан соң, бу гамәлләрне башкарганнан соң бер тапкыр тормышыбызда бер тапкыр, яисә елга бер тапкыр булса да тәсбих намазы укып куйсак, бик хәерле булыр. Тәсбих намазы ул да булса Аллаһ Субханаһу ва Тааляны мактау намазы. Әлбәттә, бу гамәлләр бөтенесе безне Аллаһ Субханаһу ва Тааляга якынайта. Кемдә кем шушы гамәлләргә каршы чыкты исә, кемдә кем шушы гамәлләрне дөрес түгел диде исә, димәк бу кеше ялгыша. Чөнки бу гамәлләребез бөтенесе дә Раббыбыз каршында үзебезнең куллыгыбызны күрсәтү. Ләкин бу кичәне билгеләү, ул да булса Аллаһ Субханаһу ва Тааля тарафыннан билгеләнеп куелган. Кадр кичәсенә карасак, Раббыбыз бу кичәне яшереп куйды. Рамазан айының соңгы 10 көнендә эзләсәк тә, әмма дә ләкин Раббыбыз аны яшерен кылды. Ләкин бу кичә, Бәраат кичәсе, нәкъ менә Шәгъбан айының уртасында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзләре белән безгә аны хәбәрләр килеп җитте. Әлхәмдүлилләһ. Һәм бу мөмкинлек белән, бу форсат белән кулланмыйча калсак, бик начар булыр. Хәлләребез бик мөшкил булыр.
Шуңа күрә, әлбәттә, бу кичәләрдә Раббыбызга мөрәҗәгать итеп, дуа ва истигъфарлар кылып, салаватлар укып, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга салават шәрифләр әйтеп, дуалар укып, Коръәни Кәрим укып, нәфил намазлар укып, Раббыбызга якынаярга бер мөмкинлек бар. Раббыбыздан хәерле тормыш сорарга бер форсат бар. Алла Субхану тәгалә шушы кичәләрне хәерле рәвештә үткәреп, Раббыбызга мөрәҗәгать итеп үткәрергә насыйп әйләсен. Хәерле, бәрәкәтле, бәрәкәт кичәләре насыйп әйләсен. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر.